Исәнмесез, мен Сунгатуллина Алсина, югары Татар Майнасы авылынан. Мен сезгә бүген түбәтәй тегү буенча мастер-классты күрсәтәчәкмен. Әлеге түбәтәебезне без фетр материалыннан тегәчәкбез. Безгә кирәкле материаллар: зәңгәр җеп, кайчы, җепле пайеткалар, алдан әзерләнгән татар орнаментлары һәм 8 см диаметрлы түгәрәк һәм 5x25 размерлы туры почмак формасында фетр. Эшебезне башлап җибәрәбез. Хәзер безгә зәңгәр төстә фетрларыбыз кирәк булачак. Алардан без түбәтәй тегәбез. Шулай итеп, туры почмаклык формасындагы фетрны урталай бөклибез дә һәм менә шушы урыннан тегеп чыгабыз. Аннан соң без туры почмаклык формасындагы фетрны тоташтырабыз түгәрәк фетрыбыз белән. Менә шул урыннарыннан да тегеп чыгарга кирәк булачак. Мен туры почмаклыкны тоташтырдым. Хәзер менә шулай куеп, кырыйларыннан түгәрәкне тегеп чыгачакмын. Менә шушылай итеп без аны тоташтырдык һәм безгә аның кире ягын әйләндерергә кирәк булачак. Менә шундый матур безнең килеп чыга түбәтәебез. Хәзер без аны бизәячәкбез. Аның өчен мин пайеткалы җепне алып, менә шушылай ябыштырып чыгачакмын. Менә безнең эшебез ахырына якынлашты. Без менә шундый матур татар милли баш киеме сезнең белән тектек. Түбәтәй, минемчә, бик матур килеп чыкты. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Менә безнең эшебез ахырына якынлашты. Без менә шундый матур татар милли баш киеме сезнең белән тектек. Түбәтәй, минемчә, бик матур килеп чыкты. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.